Башкортстанның Татарстанга терәлеп торган Илеш районында туган Роберт Миннуллин шундый дәрәҗәләргә җитәрмен дип уйладым икән. Балачакта хыялы кем булган Роберт Миннуллинның? Андый хыял булмады. Мин умартасы булырга хыялландым. Чын мәгънәсендә. 8нче классны бетергәч, мин Уфада сәүдә кулинар училищесында 2 ел укыдым. Шулай килеп чыкты. Баш бала инде, каядыр укырга кирәк, 9нчы класска барасы килмәй, әнкәй каяндыр газетадан белдерү күреп, менә улым каралы укып кара. Аннары җибәргәндә инде күз яшьләре белән тамагыңда тук булыр, өстеңдә бөтен булыр, үз-үзеңне карарсың. Әйбәт һөнәр бит дип инде. Әгәр бик тырышсаң, инде бер ресторан директоры да булып куярсың дип минем күңелне күтәргән булды инде. Һәм менә шул минем күңелдә ничектер калды, һәм шунсы кызык, менә бу ел битендә Юнус Әхмәтҗановның тууына 90 ел. Бу ел Юнус Әхмәтҗанов елы. Бөтен дөньяда татарлар булган җирдә. Һәм күңелдә калгандыр инде күрәсең, мин аңа багышланган китап эшләп чыгардым. Аның юбилей көненә. Ул чынлап та безнең бөек кулинарыбыз, ашчы устабыз, менә балачактан килгән ниндидер берне мине тартып, һәм менә әле конкурс булды беренче көнлек кенә. Мин анда жюри әгъзасы булып, ашларга бәя биреп утырдым. Чын мәгънәсендә инде тәмлене яратабыз бит, аера беләбез тәмле белән тәмсезне. Шулай да ни өчен укып китмәдегез? Кире кайтып китәргә нидер булса? Ул фақат әнкәйне, туганнарны, авылны сагыну хисе генә. Ностальгия, ул җирсү, кутышкыш менә инде анда бер апаларга урнаштырдылар, тулай торак юк. Ул гаҗәп көз көне, ул табигатьнең иң теге үзе дә җылак чагы, кешене дә җылата торган чак. Мин түзәнмәдем, җылай кайтып киттем, 8-не бетергән җегет бит инде, үсмер бит инде. Шуннан мин колхозда ул елны инде бөтен колхозның бөтен эшен. Колхоз дигәннән минем колхоз кенәгәсе бар, колхозник кенәгәсе бар. Мин балачактан ел сайын анда күп малган мөҗәйкеннәр барсы да бар. Мин трудодиннәр язып бар, бөтенесе дә бар. Бөтенесе дә бар. Документ.